TMTV. Һәр кешенең иң матур, иң татлы һәм җылы истәлекләре аның бала чагы белән бәйләнгән була. Иң күңелле хатирәләр әлбәттә мәктәп еллары. Сыйныфташлар белән күңел итеп тәнәфестә ял итүләр, дәресләрне тозлап, укытучыларны мәзә хәлләргә калдыру кебек истәлекләр гомер буе кешенең хәтерендә саклана. Ишек артында 1 сентябрь. Зарыгып көтеп алган яшьлек тавышы тапшыруында да без җырчыларыбызның хәтер сандыгын барларга булдык. Алар мәктәп еллары истәлекләре белән бүлешергә әзер. Сезне кайнар сәламлыйм. Мин Лилия, димәк, башлыйбыз. Ни кызганыч дуслар, бүген без тапшыруыбызда чираттагы җырчыбыз белән саубуллашырга мәҗбүр. Вероника, иҗади уңышлар теләп сине озатып калабыз. Бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык. Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык. Син минем мәхәббәтем дие, һәрбер таңым ата. Син минем якты йолдызым ди, күңлемдә бәхетем арта. Бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык. Без бер-беребезне таптык, бер-беребезне яраттык, хыялны чынга аштырдык. Инде хәзер атнабызның премьерасы белән танышыр вакыты килеп җитте. Игътибар экраннарга. Извините. Мен сізді қорқыттым. Әйе, әз генә. Мин купада үзем генә булырмын дип уйлаган идем. Бірге вақыт тезірек өтер. Сагынам койда син күз нурын, сагынам шул инде карашын. Тагын бер күрәсем килә дип, мин сине эзләп тә карадым. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Син булган язларда булдым мин, тапмадым мин сине җәйләрдә. Эзләмә китте ул дигәндәй, кушылды бит миңа җилләрдә. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын.
Җырлы дуэтыбыз Айгөл Сәйдәшева һәм Илгизәр Шәйхуллин бүген 9-нчы баскычта урнаша. Айгөлне 1-нче сыйныфка әти-әнисе озата барган. Мәктәптә музыка һәм физкультура фәннәрен бик яратып укыган җырчы кыз. Айгөлдән аермалы буларак, Илгизәр татар телен бик яратып үзләштергән. Шунысы да кызык, Илгизәрләр сыйныфында нибары 2 кыз һәм 2 малай гына укыган икән. Димәк, әйдәгез аларның инде иҗади җимешләренә дә тукталып бетик. Булмасам да синең белән бергә, уйларымда мәңгегә, битләреңнән үбәргә. Сине генә яраттым, һаман да яратам. Әйләнәм дә уйларымда шул вакытка кайтам. Ул заманны җаным, күп вакытлар үтте. Минем торган вокзалымда поездларым китте. Әйе, сиңа калдым, гафу ит син, зинһар. Синең йөрәк түрләрендә урыннар инде тар. Минем тормыш яңа юлга чыгып газга басам. Синең яңа барам, инде исән калсам. Синең җаның күзләреңә бер карыйсым килә, бер тиесем килә. Битләреңә тик кыюлык җитмәс, сиңа барыр өчен җәйләр үтеп китте, күңелемдә көзен, күзеңә ничек карап гафулар үтеним, синнән башка гомеремне мин матурым күрмим. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тояллар, берсе-берсен йөрәкләр, вакытлар үзгәртмәсләр, яраткан хисләремне ишетсенләр колаклар ярадам дигәнемне. Әле кичә кебек син янымда идең, бар булганым син генә, төшләремдә күрдем. Сиңа яраттым дигән сүзләрне кабатлап, барам сиңа таба, акрын гына атлап. Тиңше тими хисләрне алар һаман көчле, вакытлар бик күп үтсә дә яраттым сине. Синең хисләрең олы калыр микән миңа? Инде кыюлыгым җитмәс, сине бүтән күрмәм. Безнең бәхетле мизгелләр еллар аша узып, йөрәкне һаман җылытып тора канны куып. Мәхәббәтнең әчелеген тоям шушы көндә, бар булган бөтен теләгем бары тик син генә. Әйдә җаным, бергә киттек ярак бер сәфәргә, риза төрле җиргә син булсаң янымда. Авыр бит яшәргә була ялгыз калып, беләм мин гаепле киттем ишек ябып. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тояллар, берсе-берсен йөрәкләр, вакытлар үзгәртмәсләр, яраткан хисләремне ишетсенләр колаклар ярадам дигәнемне. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тояллар, берсе-берсен йөрәкләр, вакытлар үзгәртмәсләр, яраткан хисләремне ишетсенләр колаклар ярадам дигәнемне. Узган атнада премьера буларак килеп кергән Фәридә Сөнгатова белдерүенчә, ул 1 сентябрь бәйрәмен яратып бетермәгән. Сыйныфтан сыйныфка күчеп йөрү сәбәпле мәктәп еллары истәлек булып калмаган. Музыка көллиятендә укыган елларымны күпкә сагынып искә алам дип сөйләде ул безгә. Татар теле һәм биология фәннәрен бик яратып укыган, инде соңгысыннан ул хәтта бердәм дәүләт имтиханы да тапшырган булган. 8-нче урын бүген Фәридәнеке. Иремне вокзалдан каршы аласы бар минем. Балалар белән әзрәк утырып тора әле. Яшы? Ялларның атында, ят юллар шатында, мин ялгыз юксынам нишләргә? Әткәем боегып, әнкәем яшь кыеп, керәләр ишкына төшләргә. Again.
геология, астрономия фәннәрен үлеп яратучы Эльвира Уразбахтина 7-нче позицияда. Ни сәбәпледер, Эльвира мәктәп елларын бөтенләй сагынмыйм дип белдерде. Шойкый күңел шиләге менә килгән идем шишмә буена хатирәләр шиләге менән төшеп рәхәтләнеп суда коена Алып койтам өйемә Шишмәләрдә кемдер көтә кебек Аны уйлап күңел сөенә Әле кайчан Чайкалса да сагыш сулак Түгел миләр күңел түреннән Чайкамаска тырышулар бушка Яллар инде күптән түгелгән Яшьлек сагынадыр ашулы халма Эльмира Әминова мәктәпне баланың шәхес буларак формалаша торган төп урыны диеп саный. Беренче сыйныфка барган көнен әле дә булса бик яхшы хәтерли ул. Танышмаган йөзләр, ыгы-зыгы, аңлашылмаган сүзләр нәкъ шулай исендә калдырган ул бу көнне. Шулай да 11 ел буе бергә уккан сыйныфташларын бик сагына җырчы кызыбыз.
Kişlerden tılsımı urala Barlık uylarım Galemge torala Eytem bor jihanıga Bäxetli bäxetli Bule biremin har kimge bäxetni Mähabbet mähabbet Bari tik mähabbet Yazite nazite Kunglimni Mähabbet mähabbet Sin yürek türemde Sina min jırlarını bağışlayayım bugün de Mähabbet mähabbet Bari tik mähabbet Yazite nazite Kungilni Mähabbet mähabbet Sin yürek türemde Sina min jırlarını bağışlayayım bugün de Яшьлек тоңында Гашыкмын язларга Уйлар моң булып Әйләнә җырларга Хыял канатында Очам йолдызларга Нур булып агыламак болытларга Мәхәббәт, мәхәббәт Бары тик мәхәббәт Яз итә, наз итә күңлемне Мәхәббәт, мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә Мәхәббәт, мәхәббәт Бары тик мәхәббәт Яз итә, наз итә күңелне Мәхәббәт, мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә Мәхәббәт, мәхәббәт Бары тик мәхәббәт Яз итә, наз итә күңлемне Мәхәббәт, мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә Мәхәббәт, мәхәббәт Бары тик мәхәббәт Яз итә, наз итә күңелне Мәхәббәт, мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә Мәхәббәт, мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә Бүген дә Җырчыларыбыз арасындагы иң яшь башкаручы егет Аяз Габитов ныклы адымнар белән алга позицияларга күтәрелә. 1 сентябрь бәйрәмен яратып көтеп ала ул. Математика фәнен бик ярата. Кечкенә чагыннан бирле астрономия белән дә кызыксына икән. Фәннәр исемлегенә робототехниканы да кертсәләр, бик яхшы булыр иде дип уйлый ул. Күн чыгыштан көн батышка җәелгән туган җирем күп милләтле Татарстан бу минем газиз илем Татарстан
boda bizde dam şal tarixli sen vatanım Dağlar ile Gülistanım Tatarstanım Min yaşlık minem qozanım Bəxitimnin bişəgi Barlıq xalıq içində Aşığanın işıqı Tatarstan Dan siğadan Nurlar çeşip Ata bizde dan Şal tarixli Sen vatanım Dağlar ile Gülistanım Tatarstanım Gırıfledet yollara Her vakitta durabız Tatarun kızı ismen Her çok gurur yerde biz Tatarstan Dan siğadan Nurlar çeşip Ata bizde dan Şal tarixli Sen vatanım Tatar ile Gülistanım Tatarstanım Dan siğadan Игорь Дмитриев берәр атнага гына булса да мәктәпкә кайтып килер идем ди. Мәктәп елларында аеруча да физкультура фәнен яраткан Игорь Дмитриев бүген 4нче баскычта урнаша. Kaya aşığasın dünya ko'p To'xtalib bir başın ko'tarishi Qara ana uying tubasingida Nishigirli oppoq ko'garishin Dünya kuvvet, dünya kurmi kalma Yigir buzmağımır arasın Vakit tabıp şıksın tabiatga Her kim tarta turmuş arbaсын Sıklana bil күзәт табигатны Ул бик мөхтаҗ безне күрүгә Битараф һәм игътибарсыз булу Алып бара аны бетүгә Дөнья куып
dünya күрмей қалыма егер бұзма ғұмыр арасын уақыт табып шөксін табиғат екен әркім тарта тұрмыш арбасын тұрмыш арбасын Биюче, җырчы кызыбыз Регина 1-нче сыйныфка әти-әнисе белән барган. 4-нче сыйныфка кадәр ул Дүртөйледә укый, ә 5-нче сыйныфка Рудольф Нуриев исемендәге хореография училищесына укырга китә. Интернатта торып укыйм, ә инде мәктәп еллары Регина өчен иң күңелле һәм иң бәхетле вакытларга әверелә. Күпләргә бик авыр булып тоелган алгебра һәм тарих фәннәре дә Регинаның иң яратып укыган фәннәре булган. Регинага лаеклы 3-нче урынын тапшырабыз һәм аның клибына күчәбез. Яшырым сөюләре, бу сөюләр беләм ялгышта. Агым судай, ага гомерләрем, янып көеп сары сагышта. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бергәләнә йөрәккә нәни кош сыман. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бергәләнә йөрәккә читлектәге нәни кош сыман. Сөйрәп алса мәхәббәт тупканы, булмый икән калып тотынып. Янармын инде көл булганчы, булган язмышыма буйсынып. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бергәләнә йөрәккә читлектәге нәни кош сыман. Бигрәк авыр яшерем сөюләре, бу сөюләр беләм ялгышта. Агым судай, ага гомерләрем, янып көеп сары сагышта. Янып көеп сары сагышта. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бергәләнә
театрының от казанган артисты Рөстәм Гальфановның мәктәп тәмамлауына быел 15 ел икән. Шул уңайдан алар сабакташлары һәм укытучылары белән матур очрашу оештырганнар. Бик күп истәлекләрне артканнар, мәсәлән, 1нче сыйныфка барган көнне нәни Рөстәм барлык килгән кунакларга ярып, өенә кайтып китеп барганда, 1нче укытучысы аны җитәкләп алып, мәктәпкә кире алып кирип киткән. Күрәсең, Рөстәм мәктәптә каласы һәм укыйсы бар икәнен күз алдына да китермәгән. Unutırga bik нык теләсәм дә, төшләремә көндә керәсең. Инде сүнеп барган хисләремне сүндермичә ялкын өрәсең. Син бит хәзер башка суның яры, Мин ярап үтән инешне, бу язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Сәлам юллап язган хатларыңны, вакыт ялкыннары ялмады. Без бит инде күптән ят кешеләр, йөрәкенә шуны аңламый. Син бит хәзер башка суның яры, бу язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Төшләремә көндә керәсендә, онытырга ирек бирмисең. Яшьлегемә кире чакырсам да, килмисең бит, юк шул килмисең. Син бит хәзер башка суның яры, язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Йөрәкәем никтер килешми. Дәрәҗәле 1нче урын иясе кем дип уйлыйсызмы? Тик тормас шук, үзе әйтмешли, тәрәзәләр ватып, сугышып мәктәп елларын уздырган Динар Зиянгиров. Бүген ул 1нче урында урнаша. Котлыйбыз чын күңелдән.
урайда, шешкеле тугайда, йөргән идек икәү яктан нур гизеп, мәңгегә бергә дип вәгъдәләр биреп, бүләк иткән идем шешкеләр өзеп. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Шешкеле тугай, хисләремнән шыкмый, иң бәхетле җәем һич онытылмый. Анда мине һаман ромашкалар тоткан, тәүге мәхәббәтем көтәдер сыман. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Шулай итеп, хатирәләрне яңартып, яшьлек тавышы да ахырына якынлашты. Мин Лилия урыннарны билгеләдем, хәзер инде сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау буллашсам да була. Пока-пока.